Пирамида концертлар залында Буа якташлык җәмгыятенең очрашу кичәсе узды. Туган як мин сиңа мәдхия җырлыйм дип аталган якташлар очрашуыннан Мөршидә Җихан репортажы. Пирамида концертлар залының каршы алу бүлмәсе гөрләп тора. Бүген монда Буа районының якташлар очрашуы. Кеше ватаннарын кайгыртып яшәүне Буа якташлык җәмгыяте эш гамәлләр белән дәлилли. Her yıl Musa ütkürerlerken bizge yakınlığı da begerekte bize osakalarga indi. Ondan sonra cemiyette bir şey cemaat. Bunlar isap yasayken, onlar bütünde işlegen iş turunda eti. Башкарылган хезмәт чыннан да күп. Республика күләм якташлык җәмгыятьләре арасында алар гел беренче урында. Birinci bulur için tuğan yerini, tuğan yağını jaratırlar gerek. Elbette eyteler bitinde birincilik yağlav jingillerek onu tutup duru deyler. Şundan da şulay, çünkü bizden kürşüler varsa da bizden işlegende iğrenip, yüzlerinin ıstalıklarını istep, bizden uzup biterge tırışanlar. Ama lakin bizden zası bir jilik değil. Хәйриячелекне, яшь буынга патриотик тәрбия бирүне, өлкәннәргә сугыш һәм тыл ветераннарына ярдәм итүне беренчелек өчен түгел, күңел кушканга эшли Буа якташлык җәмгыяте. Бу хакта Татарстан Республикасы Дәүләт Советы урынбасары Марат Әхмәтовның рәхмәт хатын тапшырган Камил Ныгаев та искәртте. Җәмгыятьнең уңышлы эшчәнлеге якташларның бердәмлек нәтиҗәсе. Ayga bir-iki mərtəbə yaktaşlar bilen işraşabız, fikir alışabız, yüzümüzün uğuşlarımız turunda söyleşabız, aldağı planlarımız bilen de ortaklaşabız. Уртаклашып эшләү әнә шулай сәхнә түрендә якташларны олылау, кадерен белү дигән сүз. Буа якташлык җәмгыяте белән без көн аралашып, сөйләшәбез, аралашабыз, төрле проектлар турында сүзләр алып барабыз, камаларны чынга ашырабыз. Чынга ашкан уртак хезмәтләрнең берсе Буада Бакый-ага урманчы музейын төзү. Ул дәвам итә. Bir яктан biz үзебезнең якташлар белән тирашабыз, икенче яктан якташларның монда нинди эшләр башкарганнарын, үзебезнең районга, халкыбызга, алдынгы кешеләргә нинди ярдәм иткәннәре белән танышабыз. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм дә даими. Якташларга бу ел тәкъдим ителгән телефильмдә дә якташлык җәмгыятенең патриотик юнәлештәге эшләре чагылды. Очрашу концерты да туган якка мәдхия җырлауга багышланды. Мөршидә Җихан, Данил Жданов, Татарстан яңалыклары.